Эфирда атна информацион программасы урын алды. Хәерле кич, исәнмесез? Безнең бүгенге чыгарылышта 15 елдан соң кабат яңартылган күркәм традиция сукачлар җитезлектә булганлыкта көч сынашты. Файдалы җәйге яллар, Сәләт Саба аланы үз эшен тамамлады. Районыбызда авыл хуҗалыгы өчен яхшы кадрлар әзерләнә, үз белемнәрен алар эштә дә уңышлы файдаланалар. Әлеге темага, шулай ук чисталыкка бәйле мәсьәләләргә 2018 елның 1 ярты еллыгындагы районның икътисади хәленә Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов катнашында үткән киңәшмәдә тулырак тукталдылар. Агымдагы атна барышында Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Миннеханов район активын җыйды. Уртага салып сөйләшәсе сүзләр, хәл итәсе мәсьәләләр байтак җыелган. Иң элек район башлыгы юбилейларга бүләкләр тапшырды. Нәтиҗәле хезмәте агросәнәгать комплексына кадрлар әзерләү һәм туган көне уңаеннан Саба аграр көллияте директоры Закирҗан Бикмөхәммәтов Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы министрлыгының мактау грамотасы белән бүләкләнде. Районыбызның финанс бюджет палатасыннан Минсәрия Дәүлиева, Шәмәрдән күп тармаклы җитештерү идарәсеннән Рәйсә Ибатуллина, Татмет агро җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте идарәчесе Виктор Сидорук, Сатыш авыл җирлеге белгече Зилә Әхмәтова, район ветераннар советы рәисе Расих Сабиров Саба муниципаль районының мактау грамотасы белән бүләкләнделәр. Аннары киңәшмә рәсми өлешкә күчте. Башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Марат Бахманов районыбызның 2018 елның 1 ярты еллыгында эшләгән эшләргә тукталып, икътисадның торышы белән таныштырды. Аннары тикшерүче Альбина Исхакова сүз алды. Чисталык мәсьәләсенә киң тукталды ул. Чыгышын видео язмаларга таянып сөйләде. Аннары трибунага Саба аграр көллияте директоры Закирҗан Бикмөхәммәтов күтәрелде. Ул үзенең чыгышында көллияттә кадрлар хәзерләүгә зур әһәмият бирелүен, укыту һәм тәрбия эшләренең торышы белән таныштырды. Киңәшмә эшендә оешма, учреждение, предприятие җитәкчеләре, шәхси эшмәкәрләр һәм район активы катнашты. Бу атнада Саба районының иң уста сукачысын ачыкладылар. Ярыш Тимершык авылы янындагы басуда үтте һәм ул һөнәри осталык буенча бәйгеләр арасында үзенең оештырылуы таләпчәнлеге белән аерылып торды. Игенченең хезмәте җир сөрүдән башлана. Элекке заманнардан ук җир эшкәртү мул уңыш алуның нигезе булып торган. Бүгенге яңа технологиялар заманында да ул үзенең асылын, мөһимлеген югалтмый. Сукачлар ярышы районында соңгы тапкыр 15 ел элек үткәрелгән булган. Быелгы бәйге җаваплыгы шикләнгән Саба җәмгыятенең Тимершык бүлекчәсе агрономы Имам Хатип Дамир Мөхәммәтҗановның дага сүзләре белән башланып китте. Саба районы башлыгы Рәис Миннеханов үз чыгышында игенче һөнәренең мөһимлегенә, ярышның әһәмиятенә басым ясады. Ярыш ул хезмәт кешесен хөрмәтләүдә, һөнәри осталыкны арттыруда дигән фикерне җиткерде район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Гафур Хәсәншин. Бу сукачлар ярышы нәрсә дигән сүз? Безнең профессиональ осталыкны арттыру дигән сүз. Белгечләрнең, механизаторларның аларны сынау һәм без дөрес итеп эшлибезме, техниканы дөрес файдаланабызмы, дөрес итеп килебезме, җирне дөрес итеп эшкәртәбезме? Чөнки менә шушы иң беренче безнең проблема булды сукаларда җирне ахыргы буразналарны ярдыру, баш-башларны җир эшкәртмәү, тирәнлекне эшкәртмәү нәтиҗәсендә җир без күпмәдер рәнҗетә идек. Һәм инде яңа техникалар килде, әйләнә торган сукалар, оборотный сукалар дибез килде, җирне түгәлрәк, җирне кирип эшкәртергә мөмкинлекләр булды, тирәнлекләр һәм югары игәрлекле тракторлар барлыкка килде. Без безнең ул 90-нчы елларда иң игәрлекле трактор инде беләсез, К700 трактор иде, иң зурысы 775 трактор, төп трактор иде безнең. Аннан соң инде күп ситуация үзгәрде безнең. Һәм инде бу сукачлар ярышы традицион бөтен дөньяда үткәрелеп килә. Безнең алдагы елларда да менә шушы ярышларны туктатмыйча үткәрергә кирәк булачак. Чөнки бу агротехника, бу җирне дөрес итеп эшкәртү, Рәис Нургали эшләп китте. Менә дөрес без технологияларны саклап, җирдәге дымны төшермичә, югары уңышларны тутырыклы алып килүгә ирешергә тиешле. Без соңгы елларда тутырыклы уңыш алуга ирешеп киләбез.
Җирне алдап булмый. Җирне дөрес итеп эшкәртү исәбенә алдагы уңышка нигез салына. Сукашчылар бәйгесендә эшләгән комиссияда нәкъ менә шуңа басым ясады. Сукашчылар арасында бәйгеләр бөтен дөньяда үткәрелә һәм 2020 елда Сукашчылар бәйгесен Россия кабул итәчәк. Ярыш әләмен исә җаваплыгы шикләнгән игенче җәмгыяте механизаторы Данис Гайнетдинов күтәргәннән соң бәйгеләр башланып китте. Районның баш агрономы Ринат Немаҗанов бәйгенең максатлары, тәртибе белән таныштырды. Ярышка килгәндә ярышның төп принцибы булып тора инде бу популяризация, авыл хуҗалыгының теге яшьләрне тарту, яшьләргә сукаларны өйрәтү дигән сүз. Бу дөрес дип сукалау. Безнең бит соңгы елларда сукалыйлар, дөрес дип сукала бетермәйләр. Аның төп принцибы ярып теге елгалы җирләр калдырмау, җир өстен тигез итеп калдыру булып бара инде безнең. Шушыны теге яңадан һәрбер механизаторга аңлату, өйрәтү. Теге хәзер бит күбрәк инженерлар да яшьләр, агрономнар да яшьләр, трактористлар да күбрәк, алар бетеп бара, пенсияга чыгып баралар инде. Шуңа күрә күпмедер пенсионерларны чакырып, алар инде яшьләргә өйрәтү йөзеннән популяризация булып бара инде, сукалан җир эшкәртүнең. Бүген безнең инде монда техникаларга килгәндә 16 техника безнең сукада катнаша торган, ярышта катнашкан техникалар бар инде. Яңадан 7 техника безнең показательный, дискаторлар, углубительләр, плоскорезлар, агрегратларны күрсәтелгән агрономнарга. Шулай ук монда инде безнең һәрбер хуҗалыктан килде инде агроном, инженер. Безнең инде хозяйстволарга килгәндә 18 агроном, 18 инженер, трактористлар, шулай ук һәм монда ветераннар килде инде безнең 3 ветеран. Сукашчылар ярышына алдагы елларда җиңгән игенче механизаторлар Мингәрдән Бакый Хәбибрахманов, Бикәнәйдән Рәшит Ибраһимов, Өтернәстән Данис Гайнетдиновлар да чакырылган иде. Рәшит абый Ибраһимов 42 ел кырыш атта эшләгән. Бирегә бәйрәмгә килгән кебек килдем ди ул. 108 ел катыштым. Соңра катыша башладым мен. 4 тапкыр 2 урында алдым. Анда соңгы Нидә бер шурында анда, насос каса ярышы булмады инде. Килде басманда бер шурында алдым. Гомер буе авыл хуҗалыгында эшләп лаеклы ялга чыккан өлкәннәр дә бәйге барышын бик кызыксынып күзәттеләр. Комиссия эшчәнлегендә катнаштылар. Җир эшкәртү технологиясе һәр вакыт камилләшелеп бара. Ул шулай булырга тиеш, чөнки яңа техника чыга, яңа технология барлыкка килә. Менә монда да безнең карамакка куелган техникалар, алар барысы да җир эшкәртү техникасы. Төп эшкәртү уңышның нигезе төп эшкәртүдән тора. Менә шуннан чыгып, менә бүген көне ярыш оештырыла. Бу ярышта һәрбер механизаторның үзенең осталыгын, механизатор гына түгел, агроном үзенең осталыгын тагын монда бер мәртәбә тагын күрсәтергә тиеш һәм инженер дагын. Чөнки ел сайын технология үзгәргәнлектән һәрберсе үзенең сәләтен, үзенең осталыгын монда әйбәтләп күрсәтергә тиеш. Технология үзгәргәнлектән менә шуның белән бәйле ярыш оештырыла. Сукаларга килгәндә ул безнең җиргә карата сука ул инде хәзер төшеп кала торган корал булып тора. Җирнең өстен өлешен эшкәртүгә технологиясына күчеп барабыз әкренләп. Аны бер юлы эшләп булмый, әкренләп. Чөнки безнең җир авыр туфракларга керә, кызыл авыр туфраклар. Шуның өчен кай вакыт әзрәк тирән әйтүдә кирәк. Чөнки шундый туфрак булу аркасында безнең туклыклы матдәләр бөтенесе җиргә аска таба җуылалар. Аларны җир өстенә күтәреп, тагын оборотка кертеп, уңышка эшли торган иттереп, технология буенча эшләргә тиешбез. Махсус комиссия башта тракторларның сукаларның төзеклеген, техника куркынычсызлыгы таләпләрен үтәүләрен энә күзеннән үткәрде һәм баллар куйды. Комиссия әгъзасы Раиф Харисов механизаторларның ярышка әзерлек белән килүләрен билгеләп үтте. Шул ук вакытта кимчелекләр дә юк түгел. Бу ярышка инде без бер ай ярым алда әйтеп куйган идек. Техникларны әзерләргә, чөнки безнең сукаларга, сука җирне сөрүгә, сука белән именно эшкәртү буенча соңгы вакытта бик үк яхшы эшләнмидер. Чөнки менә бу развальный буразлар дип әйтәбез инде, алар эшләү буенча осталыклары кимәгән тракторчыларның без инде шушыны арттыру өчен без шушы сукачлар ярышы оештырабыз. Һәм менә хәзерге моментта без карап чыктык шушы мин инде үзем непосредственно шу сукаларның состояниесен, ничек әзерләнгән икәнен, монда адам бар рәттән тракторлар состояниесен ничек әзерләнгән икәнен кайлар. Сукаларны әзерлеге канәгатьләнерлек дип әйтәсе килә.
Мен инде менә ишетеп беләм, сыйлык табылган запчастьлар да биткән. Алар бетергәннәр. Күбесендә предплорник дигән әйбер бар суканың, аны куймыйча сукалар иде. Дисклы нож дигән узелы бар, аны куймыйча эшләр иде. Шуннан башка гына эшләр иде. Алардан башка эшләр ул сифат итеп эшләүгә мөмкинлек бирми. Менә бу сука ярышына әзерләнгәндә монда килгән хотя бы сукаларның почти 80% артыгы шушы әйберләрне булдырып, тиешенчә әзерләп алып килгәннәр. Әйтергә кирәк, монда көч куйганнар, тиешенчә әйтеп сука корпусларында, бутларында тиешенчә әйтеп эшләргә тырышканнар, зур гаепләр табылмады. Инде монда хәзер төп безнең бит инде техник состояние һәм охрана труда буенча, тракторлар буенча безнең 5 балл белән бәйләнә максималь балл инде, сука буенча 5 балл максималь балл һәм охрана труда хезмәтне саклау буенча 5 балл. Менә безнең шушы техник яктан караганда 15 балл инде шуна бәйләнә 100 баллдан, калган баллар инде безнең бәйләнә именно эшләп карау технологияны дөрес итеп эшләү буенча, суканы эшләү буенча бәйләнә. Менә безнең шушы бирелгән 15 баллны бөтенесе дә билгеле 15 балл җыя алмады. Аннары бәйгенең иң киренке өлеше җир сукалау буенча бәйге башланды. Таләпчән жюри күзеннән бер генә кимчелектә читтә калмады. Бәйгенең җиңүчесе булып, игенче җәмгыятенең шикше бүлекчәсе механизаторы Динар Газизов калды. Динарның әтисе Минтимер абый да гомер буе механизатор булып эшли. Үз һөнәре белән улында да кызыксындыру уята алган. Динар башта Саба аграр килиятендә укыган, аннары югары уку йортында белем алган. Сукачлар ярышында беренче тапкыр гына катнашса да, ул сынатмады. Тырмалыйбыз, культивация, инде эшләр бар, инде эш кушалар. Мен бу МТЗ-1221 тракторында 5нче елын эшлим. Сукачлар ярышында икенче урынны җаваплыгы шикләнгән Саба җәмгыятенең Мишән бүлекчәсеннән Илфат Мәрданов, 3нче урынны Зөфәр Мөхәммәтшин крестьян фермер хуҗалыгыннан Ринат Сәйдгәрәев алды. Җәйге каникул көннәрендә районыбыз мәктәпләреннән 85 укучы Икшермәдәге Кояшкай лагерында Сәләт Саба аланында ял итте. Чираттагы сюжет лагерның ябылу тантанасыннан әзерләнде. Шәшәкле, матур, кояшлы җәй балалар өчен ял итү күңел ачучыры булып тора. Җәй җитүгә алар кайсы кая таралыша башлый. Икшермә авылындагы Кояшкай лагере Сәләт Саба төркеме быел 85 баланы үз канаты астына сыендырды. Алар биредә рәхәтләнеп ял иттеләр, таныштылар, дуслаштылар, күңел ачтылар. Сәләтлеләр җитезлеккә омтыла. Ул да булмый, җыр башлыйлар. Сәләт сәлкешләре турында күбрәк беләсең килсә, алар белән әңгәмә корып кара. Дөньяга үз карашлары булуын шундук аңларсың. Ирек Билалов Сабадагы Сәләтле балалар мәктәбе укучысы. Ул быел 11нче сыйныфка бара. Сәләт Сабага уже 3нче тапкыр киләм. Мин Сәләт Сабага спорт буенча киләм. Быел спорт буенча Сәләт Саба бик күп уңышлар алды. Шулар шахматтан 1нче урын, волейболдан 2нче урын, футболдан 3нче урын, тагын безнең бик күп төрле спорт ярыны джим сессиялар булды. Джим сессиялар арасында волейбол тоже кызлар арасында 1нче урын. Мин бу эш әйтеп киткән спорт ярышында катнаштым һәм мин бу ел минем өчен бик тә уңышлы үтте. Рәхмәт әйтәсем килә Ирек абыйга, мине Сәләт Саба сменасын алганнар өчен һәм бик күп рәхмәт әйтәсем килә вожатыйларга һәм алар үзләренең яхшы сүзләре белән мине мотивировать иттеләр һәм тагын рәхмәт әйтәсем килә поварларга, ашатып торганнар өчен тагын мин Алла бирсә әле 2нче гадда килергә өметем бар. Миңа да бик ошады. Беренче тапкыр гына булсам дагы, шушы 21 көн бер атна кебек кенә үтеп китте. Яңа күп дуслар таптым. Бер-ике көн эчендә алар белән тиз дуслаштым. Уртак тел таптым. Сәләт Саба төркеме һәр баланы үз итә.
Районыбызның төрле төбәкләреннән килгән укучыларның теләкләре уртак. Эту смену я ждала целый год. Когда настал этот день, я так была рада. Но с близкими расставаться было тяжело. Я рада, что я нахожусь в этом месте. Я нашла тут много друзей, много знакомства. На самые отличные доманы. Спасибо им. Минем исемем Хамидулна Әлфинә, мин Казаннан. Мин сәләттә беренче тапкыр һәм беренче көнне каушадым. Ләкин анары сәл кешеләр белән, таныш булгач, без бергәләп бөтен җиргә йөреп, җырладык, бийдек. Миңа бик ошады монда һәм икенче елга да тагын килермен дип уйлыйм. Бөтен кешеләргә, Айдаманнарга, Илнур абыйга, Гүзәл апага бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Без сәлкешләр белән фикер алышканда Сәләт Саба ябылышына Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургалиевич Миннеханов та килеп җитте. Тантаналы линейка башланды. Сәлкешләр быелгы смена дәвамында үткәрелгән кызыклы программалар, Биләр шәһәрендә үткән Сәләт 18 халыкара яшьләр форумында катнашулары, андагы җиңүләре хакында сөйләделәр, бейеделәр, җырлар башкардылар. Без үскән вакытта да шундый ук лагерьлар бар я, аны исемнәре пионер лагерь дип атала инде безнең. Дөресен әйтергә кирәк, аның мәгънәсе бер иде. Ул вакытта да яңалыкка омтылу һәм инде берләштерү, бер-берең белән ул кайдан гына җыелмыйсың, һәм инде кыска арада шул хәтле бер-берең белән дуслашасың, ул гомерлек истә кала. Әйтергә кирәк, яңалыклар элеккегә караганда тизрәк туплана, аларны бүгенге көндә инде дөрес итеп куллану һәм инде мен һәр вакыт әйтәм, безнең кайсында әйтү бар, яшьләр шундый-мондый дип. Алар шундый, без аларны ничек тәрбиялибез. Шуның өчен аларның җитезлеге ягы безнең булган ягы, җитезмәгән ягы безнең эшләп бетермәгән. Шуның өчен менә бу Сәләт дигән әле исемен итра. Шуның өчен ниндидер Сәләт дигән сүздән сразу горурлыкка барлыкка киләсең. Әле анда барып бернәрсә эшләмәсәң дә, анда булган аркасында гына да уже ниндидер горурлык күтәрелә. Эшләренә керсәң, әле ул бөтен шушы республика буенча, әле республикадан түгел, Башкортстан һәм бөтен регионнардан да безнең аларны бергә җыеп, кем нинди булдырала, нәрсә булдырала, ярышлар уздыралар һәм фикерләшү бик зур. Ул биләр дә безнең уза, мен әйтәсем килә, актык елларда безнең президентыбыз, аның командасы бик каты бу мәсьәләне карый, җәйге яллар турында сүз бара. Бик күп биналар ремонтлана һәм инде алар бик каты контрольгә елдан-ел алына. Аның нәтиҗәсен үзегез күрәсез. Безнең республика буенча да преступностьны алсак та һәм бүтән әйберләрне, начар якларны алсак та, алар көннән-көн бөтенесе кими. Лагерь флагы төште. Сәләт Саба 2018 быелга ябылды. Сәлкешләр 2нче елга да нәкъ менә шушы урында очрашырга сүз куештылар. Хәзер спорт яңалыклары хакында. Узган атнада Аргамак картодромында бөтен Россия картинг ярышлары булып үтте. 2018 елга Идел буе федерацияләре кубогы һәм Урал федераль округларының 3нче этабы, традицион республика ярышларының 12нче шәхси чемпионаты һәм Татарстан Республикасы беренчелегенең 6нчы этабы кабат иң көчле спортчыларны берләштерде. Шунда ук Восход классының 3нче этабында 19нчы Татарстан Республикасы кубогына республика ярышлары да үтте. Җиңүчеләр һәм дә призерлар микро, мини, супер мини, Rotex Max Junior, Rotex Max, Rotex Max 324, Rotex Max 32+, Восход KZ2 30+ классларында ачыкланды. Команда зачетында беренче урында Тольятти шәһәренең Lada Sport Роснефть командасы, 2гә Яршалы шәһәренең КамАЗ Мастер Junior 1, 3гә шулай ук Яршалы шәһәренең КамАЗ Мастер Junior 2 командасы лаек булды. Җиңү яулаучыларга кубок, медаль, грамоталар тапшырылды. Атна информацион программасы шуның белән тамам. Кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң җирле бүләк тапшыруы урын алачак. Безнең белән бергә калыгыз.